Всем привет! Меня зовут Ахунова Диана, и я руководитель татарской молодежи в городе Нижнекамск. В штабе татар я впервые, но очень много наслышана об этом месте и на самом деле приятно удивлена. Итак, давайте по порядку. Откуда же я знаю о штабе татар? Впервые, когда... Кстати, я работаю специалистом по работе с молодежью в молодежном центре «Ковер» в Нижнекамске. Когда я впервые услышала о штабе татар в 2019 году, нас позвали на форум «Йылдызлар Йоңғыры». Я впервые поехала в Москву благодаря Рустам Фаизовичу. Рустам Фаизович, огромное вам спасибо, бигзу рахмет сизге. Мы поехали в Москву на замечательный форум, где погрузились в эту атмосферу. Мы были в кочевнике. Было очень классно, классное мероприятие, потом была дискотека татарская, мы прям очень прониклись, потом рассказывали всем в Нижнекамске, как это здорово, я просто мечтала попасть в штаб татар. Кстати, я провожу еще мероприятия, такие же, как и проводят в штабе татар, мне о них рассказала Гульнара, я узнала, что здесь есть майфи на татарском, и теперь у нас есть традиция в Нижнекамске проводить майфи на татарском языке, мы также сделали карточки, сделали маски и также проводим ее в Нижнекамске. И вот спустя 3 года я наконец-то посетила этот штаб. Я очень удивлена, что здесь очень много молодежи, хотя воскресенье, очень много людей, которые могут познакомиться, пообщаться. Я вот зашла, там уже кто-то что-то рассказывает, рахатлен общающий путуралар, это очень радует. И надеюсь, что еще не раз приеду в это замечательное место. Дуслар, меня бу Шамиль хам, мин белем ул актер. Ул булачак безнең йолдыз һәм сиңа шундый сорау, син татар телендә нинди блогерларны карыйсың? Күбрәк инде җырчылар һәм яшьләр белән ничектер элемтәдә барган, була торган кешеләрне. Мисал өчен әйтә аласыңмы, кем алар? Кызык-мызык, татар малае. Һәм, Гүзәл Уразова булсын инде. Гүзәл Уразова булсын. Һәм синең төп хыялың нинди кинода уйнарга? Комедия дип уйлыйм. Комедия дип уйлыйсың. Миңа калса сиңа ТНТ каналы бик килешер сыман. Шамиль, уңышлар сиңа? Рахмәт. Я хожу где-то с ноября, наверное, вот так. Откуда узнала? Меня тоже привели сюда знакомая одна моя, и мне понравилось. Я стала ходить сюда, тоже приводить своих знакомых. Вот так вот. Надеюсь, ей тоже понравится, будет с нами ходить. Прям ходишь каждую неделю, да, сюда? Да, каждую неделю. Но в связи с пандемией, да, 2 раза уже отменяли, но я ни разу не пропускала сама. Молодец, супер, ты крутая. Регина, надеюсь, тебе тоже понравится, ты еще будешь сюда приходить. У меня мында егетләр, кызлар, җырлар җырлыйлар. Шәй суңганмы? Без монда кайнар шәйләрне эчәбез. Ничек сезгә бүген шундый кичәбез? Кичә бик күңелле, кичә ул бит торак кешедән. Менә кешеләр күңелле булса, кичә дә күңелле була. Менә карагыз аларның күзләренә. Менә күзләрендә нурлы, милли күзләр. Шуңар кемдер җырлый, татар мафия уйный. Менә мафия уйнаганда алар татарча сөйләшәләр. И безнең инде ул, наверное, канга сеңгән нәрсә татар милләтенә. Менә бик рәхәтләнеп, җыелып шәйләр ичәбез дә. Менә шундый күңелле монда шәйләр ичеп, матур итеп уйнап, җырлар җырлап утыралар. Бик зур рәхмәт, Рустам Фаизович, сезгә рәхмәт. Бүген күп кеше монда беренче тапкыр. Беренче тапкыр. Менә алар инде бу безнең отдельная безнең группа, ул безнең менә бу оешма әле күптән түгел. Аңар ел ярым гына, да. Да, монда 400-420 кеше. Бу безнең студенческий. Без монда инде менә студентларны җыябыз, но без бүлмәйбез менә. Бу группа безнең татар-башкорт группасы. Менә монда башкортлар, татарлар барсы да бергә. Менә без аларны бүлмәйбез. Да. Менә башта менә күп җирдә татарча сөйләшәләр. Шул нәрсә безгә бик инде куандыра, бик шундый шатландыра, менә үзара татарча сөйләшкәннәре. Менә бик зур рәхмәт сезгә, Рустам Фаизович, шундый мөмкинлек булганың өчен. Татар кызлары һәм егетләре бер җирдә шундый җыелышып утыралар да, бу бик сөендерә. Алар үзара менә танышып,
Ondan soň tatarça söýleşip indi, bir-birsine işlerge kirip, bir-birsine buluşup indi, şunday pozitivny indi. Bizning bit Moskva zor. Şuňar indi mena tatarlarna kimge tatar tili kirek? Bu it mena olarga kirek indi de. Şuňar indi mena tatar tilini biz bik optimizm bilen bu sorawga garaýbys. Şuňar indi biz tatar tilini saklarбыз bu zor şäherde. Allah birse, Allah tilese, barısı da eybet bulaşak. Tatarlar bütün jerde bulaşak. Aydın şu yanlarına şişme monarı